Газиз тавышлар, Казан утлары журналы һәм Татарстан радиосы тәкъдим итә. Кадерле дуслар, без сезнең игътибарга шагыйрь һәм галим, укытучы Мустафа Ногман иҗатына багышланган "Гел синең хакта" дигән әдәби музыкаль тапшыру тәкъдим итәбез. 1992 елда әзерләнгән бу тапшыруда аның хезмәттәшләренең, иҗатташ дусларының истәлекләрен, аның шигырьләренә язылган җырларны ишетерсез. Әлеге тапшыру филология фәннәре докторы Нил Юзеев чыгышы белән башланып киткән булган. Аның тавышын ишетик. Күңел истәлекләргә тартыла. Хатирә дәфтәрләрен актарам. Алар шундый күп, кайсыннан башларга да белмим. Чөнки безнең танышлык һәм дуслык ширик гасырга якын гомерне үз иченә ала. 50нче елларда аспирантурада уку юллары безне таныштырса, дуслаштырса, университетта 16 ел бергә эшләү, күрше булып бер урамда яшәү, гаилә дуслары булу безне тагын да якынайтты. Шуңа да мин шагыйрь, педагог, галим Мустафа дусны һәм аның сөйкле хатыны табибә Фәридә ханымны еш кына тирән юксыну тойгысы белән искә алам. Күңелдә ул һаман да яшь булып, мәхәббәт гәүдәле матур ир булып, күңеле һәр даим җыр, музыка белән тулы яшьлек һәм мәхәббәт шагыйре булып гәүдәләнә. Бер шигырендә ул булай дип язган иде: Мәхәббәтнең гомре шикләнмәгән, ул хас түгел бары яшьләргә. Ул яралган кешенең гомре буе йөрәгендә янып яшәргә. Мустафа кешенең һәр адымы мәхәббәт уты белән яктыртыла дип бик дөрес яза. Бу сүзләр аның үзенә дә, бөтен тормыш юлына да бик тә туры килеп тора. Ул гомре буе мәхәббәт уты белән янып яшәде, картаймаска тырышып көн итте. Ленин районындагы химиклар сарае яныннан университетка ул җәүләп йөргә, җәүләп кайтырга ярата иде. Еш кына мине дә үзе белән җыелышлардан бергәләп кайтырга дәшә иде. Кышын ял көннәрендә чаңгы белән тирән күлгә, ак кыш күлләренә бара иде. Кайткач хозурланып, табигать матурлыгы турында сөйли иде, яңа туган шигъри хисләре белән уртаклаша иде. Олыгая барса да, һәр чак үзен яшьләрчә тойды. Ничә яшьтә икәнен тирә-юнендәгеләргә белгертмәүдә, туган көнен билгеләп үтәргә яратмауда, юбилейларын уздыртмауда, күпмедер дәрәҗәдә әнә шул яшьлектән аерылырга теләмәү хисе белән бәйле иде булса кирәк. Безнең яшь аермасы 19 ел. Шуңа да мин аңа әүвәле агай дип дәшә идем. Әмма ул булай дип атауны шатмый. Мустафа дип кенә дәшәргә озак кына күнегә алмый йөрдем. Онытылып агай сүзен үстәсәм, тагын ялгыштың дип күлемсерәп куя торган иде. Фәридә ханым белән бергә 60 яшь тулуын билгеләп үтәргә үгетләп караган идек. Барыбер барып чыкмады. Аңлы рәвештә ул үзен картаюдан саклый, күңелендә, йөрәгендә мәхәббәт уты сүнүдән курка иде. Җырларында да ул шул хиснең дәвамлылыгына ирешә алды. Карлыгандай кара күзләреңә, онта алмыйм. Булары аның беренче җырлары. Мәхәббәт хисләрен халыкчан итеп яңгырата алулары белән алар 50нче еллар шигъриятендә киң яңгыраш алдылар.
Шагыйрьнең төп уңышы да әнә шундый саф йөрәк хисләрен, кичереш туйгы тирбәлешләрен тирән чагылдырган җырларында. Бу яктан аның тормышының соңгы еллары, аеруча 1974-70 еллар гыйбрәтле. Бу елларда кайда соң минем мәхәббәтем, ки казлар китә, сагыну җыры, бер яз гына калды, син каршыма килеп бастың тагын, елмаюлы карашларың, ак җилкән кебек матур романслар, җырлар иҗат итүгә ирешә. Ул профессиясе белән галим, педагог булса да, табигаты белән шагыйрь табигатлы, җырга, музыкага мөкиббән киткән гашыйк кеше иде. Bütün күзәнәкләре җыр белән тулы дип әйтсәк, һич тә ялгышы булмастыр. Ул җыр язуга бик җитди карый, аның серләрен, техникасын туктаусыз өйрәнә иде. Конкрет җыр язу процессы башланса, ул көне-төне шуның белән генә яши. Сүрәт сүзләрне эзли, тапса, балалар кебек шатлана. Әле дә хәтердә, түбәндәге сүзләрне ул бик уңышлы шигъри табыш итеп иптәшләренә укып йөри иде. Сиңа гына язла бу җырларым, таңнарымның назлы иркәсе, бар табигать ямен үзенә алган, гүзәллекнең тәңре бикәсе. Үзе укый, үзе күзләренә карап тора. Мактау сүзен ишетергә теләп, уйланып торсаң, үзе үк өстәп әйтеп куя. Шәп бит, гүзәллекнең тәңре бикәсе. Булай дип берәү дә әйтмәгән бит, ә? Җыр язганда ул иченнән генә көйләп йөри. Үзе шигъри аһаң эзли. Тапкач дәртләнебрәк китә. Композитор көй язгач инде, шул көйне көйләүгә күчә. Урамда, урманда йөргәндә генә түгел, ул өендә дә шулай. Бу уңайдан Фәридә ханымның түбәндәгечә сөйләгәне истә калган. Мустафа юкларга яткач та яза торган җырын көйләп ята иде. Искәндәргә узган вакытта ул солдатым җырын язды. Гел шуның сүзләрен изди, көйли иде. Берничә айдан Искәндәребез туды. Җылый да җылый бит бала, һич туктатып булмый. Шуннан аптырап Мустафага бирәм. Ул солдатымны җырлап йөри башлый. Шул җырны җырлауга бала җылаудан туктый. Шуннан соң Искәндәр җылый башласа, Мустафа я мин солдатым җырын җырлыйбыз, бала тынычлана. Кырпазлары китте диңгез буйларына, кырпазлары китте тезелеп. Синдә бәгърем киттең, бик ямасы үттең, мин озатып калдым өзелеп. Синдә бәгърем киттең, бик ямасы үттең, мин озатып калдым өзелеп. Карлы салкын кышта торасыңдыр поста, уйлыйсыңдыр туган якларны. Ә мин иртә кичтә онытмыймын һич тә синең белән булган чакларны. Ә мин иртә кичтә онытмыймын һич тә
Бәхетләре тизрәк илтсеннәр. Сакул хезмәтеңдә, саф мәхәббәтеңдә, сине сагынып көтә дисеннәр. Айлар ағып күтәр, кайтыр көнең җитәр. Тормышыбыз хәзер илдә тын. Бәхет китмәс бездән, күрше килер тиздән. Зифа буйлы батыр солдатым. Бәхет китмәс бездән, күрше килер тиздән. Зифа буйлы батыр солдатым. Мустафаның җыр музыканы, сәнгать дөньясын яратуы, артистлар, композиторлар, сәнгать әһелләре белән якын дус яшәвендә дә күренә иде. Аларның квартирасы музыка, сәнгать дөньясы салымы шикелле һәр чак гөрләп тора. Шәһәргә нинди күренекле татар я башкорт артисты килә, алар Мустафаларда кунакта. Шунда ук Сара Пасадыкова, Рөстәм агай Яхин, Бакый ага Урманчы. Мустафа композитор белән яңа җыр иҗат итә икән, бу вакыйгада күңелле бәйрәмгә әверелә. Бирдә инде шул җырны башкаручы артисткалар да өстәлә. Фәридә ханым тәмле итеп өстәл хәзерли. Сүз сәнгать музыка дөньясына күчә. Фәридә ханымның сәнгать дөньясына әнә шундый изге мөнәсәбәте, шагыйрьләр өчен кирәк булган шигъри мөхитне үз йортында тудыра алуы, күп яңа җырларның тууына сәбәпче булгандыр дип уйлыйм мин. Мустафаның педагогик методикасында да музыка һәм шигърияткә бәйле үз үзенчәлекләре, үз юлы бар иде. Ул студентларга матурлык дөньясы аша, җыр, шигырь, музыка аша йогынты ясауны хуш күрә иде. Һәм бу бик тә әйбәт нәтиҗәләргә алып килә иде. Бу яктан мин аның көнчыгыш мәдәниятенә мөхәббәт уяту юнәлешендәге фәнни һәм шигъри эшчәнлеген билгеләп үтәсе килә. Ул фарсы, төрек телләрен, таҗик, үзбәк телләрен бик яхшы белә. Шул телләрдән татарчага тәрҗемә итә. Рудаки, Хайям, Хикмәт, Кадри әсәрләре белән студентларны да таныштыра. Көнчыгыш мәдәниятенең улылыгын студентларга җиткерергә тырыша иде. Шушы нигездә ул беренче тапкыр студентларга Бухара, Ташкент, Самарканд кебек борынгы мәдәният үзәкләрен карауны практикага кертте. 1968 елны ул мине үзе белән алды. Мин студентлар өчен шәрык дөньясын шушы юл белән ачуның никадәрле файдалы һәм әһәмиятле икәнен үз күзләрем белән күрдем. Аның Гүзәл Самарканд дигән җыры шушы сәяхәтләр тәэсирендә язылды. Сәрәп шанан салқын бөркіп иртәнгі җилләр исә. Таң нуры алтын бизәкле гөмбәзләренә төшә. Сәмәрхан, мәңгі яшь кала, güzel ismin күңелләрдә нур булып язылып кала. Güzel ismin күңелләрдә нур булып язылып кала. Зиннәтле сарайлар төзгән гаҗәеп осталарым. Килдең син гасырлар буйлап саклап шуларның барын. Сәмәрхан,
Semerhan Mengi yaşala güzel ismin künellerde nur bulup yazılıp kala güzel ismin künellerde nur bulup yazılıp kala Onda bizi seni bugün kutlarla milletleşler Gün çıkışta yıldız bulup balkıysın güzel şeber Semerhan Mengi yaşkala güzel ismin künellerde nur bulup yazılıp kala güzel ismin künellerde nur bulup yazılıp kala nur bulup yazılıp kala nur bulup yazılıp kala Sentyabr ayında kolxozlarga stудентларны бәрәңге алырга җибәрү кампаниясында ул үзе теләп катнаша. Анда да студентлар белән якыннан аралашып яши. Аларга үзенең яңа җырларын өйрәтә. Алар белән шул җырларны авыл сәхнәсендә җырлый. Без эшне шулай бүлешәбез. Мин студентларны көндез бәрәңге казыттырам, бәрәңге җидерттырам. Ул көндез җыр яза. Яки Булгар җыры турындагы поэмасын эшли. Кичен исә студентлар аның карамагына күчә. Клубта репетицияләр башлана. Яшьлек хыяллары, Шилмешән кебек җырлар шушы бәрәңге кампаниясында иҗат ителделәр. Мустафа Нугманда тормышны ярату тойгысы гаять көчле иде. Ул чын мәгънәсендә тормышка гашыйк кеше иде. Туган җиренә, халкына, аның әдәбиятына, сәнгатенә, теленә гашыйк җан иде. Шушы улы мөхәббәт аны әдәби иҗатка рухландырды. Халык күңелендә онытылмас урын алган җырлар язарга илһамландырды. Аның мөхәббәте җырларына, поэмаларына, гыйльми хезмәтләренә, укучыларына күчте. Тормыш юлы чикләнсә дә, мөхәббәтнең гомере чикләнмәгән. Мөхәббәтнең гомерен бүген аның җырлары, шигырьләре, поэмалары дәвам итә. Мең 1992 елда шагыйрь һәм галим Мустафа Нугманга багышлап әзерләнгән тапшыруны кабатлап тыңлыйбыз. Әлеге тапшыруда күренекле язучы һәм шулай ук әдәбият галиме Мөхәммәд Мәгъдиев онытылмасам нишләрмен җырының язылу тарихын булай дип искә алган булган. Шагыйрь Мустафа Нугман исемен телгә алганда, минем хәтеремә аның бер җырны ничек иҗат итүе турындагы истәлек килеп төшә. 50-70 елларда шагыйрьләр һәм композиторлардан бер төркем айрым район, айрым колхоз, айрым авыл турында заказ буенча җыр язу кампаниясын ачты. Салагыш, Баулы, Зәй, Азнакай, Шәймирза, Саба, Әлмәт һәм башка авыллар, район үзәкләре турында бер төрлерәк җырлар туды. Бер төрлерәк дигәнем җыр текстларында, киләрендә түгел. Бу җырларның барысында да кызлар бик шибәр икән, егетләр эшчән, иртәләр алсу, кичләр зәңгәр була.
Сара апа Садыкова белән Мустафа Нугманда шундый географик топонимик әсәрләр иҗат иттеләр шикелле. Бу процесс әле дә дәвам итә. Андый җырлар арасында бик матурлар бар. Әйтик Шаймырза, Салагыш, Якты елга. Менә шул процесста бер хәбәр ишетелде. Имеш Актаныш районы Байсар авылына махсус җыр язарга Сара апа белән Мустафа Нугман киткәннәр. Байсар Татарстанның иң матур табигатьле куенына Сөн буена иңеп утыра. Сөн буе, Ык буе авылларында кызлар бик гүзәл. Монда Байсарда бик шәп җыр тексты туарга мөмкин. Хатын кызга гүзәллек ягыннан бер караганда бәя бирүдә алыштыргысыз булган Мустафа ага монда үз гомерендәге иң яхшы җырны язып ташлау мөмкин. Әдәбият тарихчылары белән микән Сөн буе байтак җырларга канат куйган төбәк. Монда Риза Ишморат Ямле дә соң Сөн буе дигән шигырен язды. Соңыннан аңа Җәүдәт Фәйзи көй иҗат итте. Байсар авылында Сара апа Садыкова белән Мустафа Нугман комиссар Шаймарданов турында җыр иҗат иттеләр. Сара апа мәшһүр җидегән чишмәсен Аккүз авылында яшәгәндә тудырды. Менә әле Байсарга тагын композитор белән шагыйрь килгән. Бу Сара ападагы җиңеллек инде. Нинди авыр гәүдәле Мустафаны каз мамыгы урынына очыртып кына йөртә бит. Үзе гел аны сүгә. Җүнле сүзләреңне башка композиторларга биреп бетергәнсең син. Миңа җүнсез генә калган дип гел әрләп кенә йөртә ул Мустафаны. Шулай килгәннәр ди булар Байсарга, җыр язарга дип йөриләр ди. Бу хәбәр Байсардан ерак түгел генә урнашкан Чишмә колхозының үзәге Аккүз авылына да килеп җиткән. Чишмәнең рәисе Ясай Хөсәенов әдәбият сәнгать кешесе моңа зур игътибар биргән. Туктале дигән бу, нигә әле Байсарда җыр туып ятканда бездә тумаска тиеш, без кемнән ким? Һәм ул бик хәйләкәр бер алым ясый. Әгәр дә ул үзе барып, әйдәгез безгә дә җыр языгыз дисә, Байсардагы колхозның яшь рәисе алдында дәрәҗәсе төшәр иде. Тегесе бу адымны көнләшүдән дип кабул итәр иде. Фронтовик Ясави агайса башта разведка боем ясый. Канатлы тарантаска шлеялы шүлдерле ат җиктерә Ясави агай. Тарантас башына төбәтәй кидер бер малай утырта да Байсарга җибәрә. Бар Сара апам белән Мустафа абыйны күреп кайт. Ясави абый колхозыннан диген. Мин күз алдына китерәм инде хисләр кылы Сара апа белән хисләр вулканы Мустафа агайның бу хикмәтне күргәч нинди халәткә килгәннәрен. Мустафа дип итәләнгәндер инде ул Сара апа. Мустафа, җыен тизрәк, киттек Аккүзгә, җыен дим. Мустафа агайны ул кызып китеп, әлләин сүзләр белән сүгеп, итеп ташлый. Тиз бул нәрсә, карт ат кебек басканында катып торасың. Тегесе зур басым астында баллонга кысып тутырылган сыйык хәлгә килгән газ кебек башта тыныч, әмма инде клапанын брашса шыдагына. Һәм булар дәртләнеп, имеш Байсарны ташлап шундук Чишмәгә китәләр. Тарантас башына Мустафа үзе утыра. Мондагы балык күлләрен, Сөн буендагы сандугачлык ваклыкларны күреп, Сөн аръягындагы кымыз йортында булып, ялларын булут итеп уйнатып урманнан чабып кайткан савым бияләр табунын күреп, бу шагыйрь һәм композиторларда гына була торган икенче дөнья күчәләр. Икенче дөньяга күчтеме шагыйрь, композитор, монда бер хикмәт, бер шедевр тумыйча калмый. Әле тагын шунысы бар, сөйләүләренә караганда узган көздә генә университет студентлары көзен Чишмә колхозында ындыр табагында эшләгәннәр икән дә, шунда кафедрдан өстәмә җитәкче булып Мустафа Нугман килгән. Һәм күп тә үтми Аккүз авылындагы бер кызгамы хатынгамы гашыйк булып ялкынлы утлар эчендә калган ди, янган ди. Инде сандугачлы җәйдә шүлдерле атлар белән Аккүз авылына килеп төшкәч, Ясави белән балыклы күлләр, кымызлы тау битләрендә йөргәч, күлләрнең берсендә пар ак кышны күргәч, теге кызнымы, хатыннымы тагын бер мәртәбә очраткач, ничек итеп тумый калсын ул җыр? Юк, тумыйча кала алмый ул. Тумаска хакы юк аның. Инде Сарапада иләсләнеп беткән, Мустафадан текст көтә, дулый, малайлар урынына сүгә шагыйрьне, әллә ниләр әйтеп бетерә. Һәм июнь иртәләренең берсендә Сөн аръягындагы кымыз бияләрен урманга чыгаргач, күл өстендә балыклар чупылдаган, күршедәге меңләр аулы зәңгәр рәшә белән капланган сәгатьтә шалаш янында җырның сүзләре туа. Сөн буйлары бедрә урман, агыйделләргә җиткән. Сөн буйларын Чишмә авылын ник барып күрдем икән? Сөн буйларын сагынам Чишмәнең, оныталмасам аны нишләрмен? Җыр тексты мәсьәләсендә бәхәс чыга. Мустафа Нугман җырга теге ындыр табагы шырын кертергә тели. Бер гүзәлен сагынам Чишмәнең дип әйтергә тели. Сара апа исә бик нык каршы тора. Юк, ди ул, алай ярамый. Җырның мәгънәсен алай бер кешегә кайтарып калырга ярамый, рөхсәтем юк. Ахырдан шулай да җыр текстында Мустафа Нугман варианты беркетелеп кала.
Сараппага текст нигездә шаган күрәсең сөйләүләренә караганда ки шунда ук Аккүз авылында ук туган. Бу җырны сәнгатебезнең энҗе җәүһәрләреннән бер кисәк дип ничек сокланмыйсың? Шагыйрь Мустафа Нугман һәм композитор Сара Садыйкова иҗат иткән «Оныта алмасам нишләрмен» дигән җырны Фәридә Кудашева язмасында тыңладык. 1992 елда булган бу тапшыруда Фәридә Кудашева үзе дә катнашкан һәм Мустафа Нугманга кагылышлы хатирәләре белән дә ортаклашкан булган. Мин Мустафа Нугманның исеме чыккан вакытта аны Рөстәм Яхиннан башка күз алдына китерә алмыйм. Чөнки алар мин күргән вакытта, мин белгән вакытта һәр вакыт бергә булдылар. Мустафа Нугманның күп шигырьләренә җырларны Рөстәм Яхин язды. Мин аларның икесен дә бик яратам. Соңгы елларда килгәндә
Алар гостиницага килеп, Мустафа Ногман белән Рөстәм Яхин икесе бергә килгәннәр иде. Без Бәхти белән идек. Ай Урал таулары дигән җырын алып килгәннәр иде икесе бергә. Һәм алар аны миңа җырлап күрсәттеләр. Икесе шул хәтле яшь балалар шикелле. Саф күңеллелек белән шундый ихлас итеп җырлап күрсәттеләр. Менә шулай җырланырга тиеш бу ки дип. Мустафа Ногман бу шигырын миңа багышлап язган иде инде. Мин аны бер яшь вакытта, әле балалыктан чыгып килгән чакларда 16-17 яшьләр, 15-16 яшьләр бәлки булгандыр, пароходта күргән идем. Беренче тапкыр Казанга килгәндә театр белән, башкорт театры белән пароходта, палубада күргән идем. Ләкин без аның белән онда сөйләшмәгән идек. Палубаның ике башында шулай мин дә чыгып басам, ул да чыгып баса да мин ялып кирип китәм. Менә шуннан калган танышлык соңыннан инде ул шагыйрь Мустафа Ногман булып киткән инде. Мин беренче тапкыр гастрольләргә килгәндә менә шунда шул исемә төште минем. Менә бу Ай Урал таулары дигән җыры менә шул вакытларга ахырсы күз тотып язылган шигырьдер. Аннан соң ул күп йырларын Рөстәм Яхин белән чыккан җыр китапларын җибәреп торды һәр вакытны миңа. Андан бик матур автографлары бар. Миңа гына да бар, Бәхти белән икебезгә җибәргән китаплары бар. Икесенең бик матур төшкән рәсемнәре анда чыккан Рөстәм Яхин белән. Һәм ул миңа азактагы битендә көйләрнең саналып киткән җирендә исемнәре белән ласточка куеп җибәрә торган иде. Кайсыларын җырларга икәнен әйтеп. Бик күңелчәк кеше иде бит инде. Аралар ерак булса да, якын итеп менә шулай йырларын йырлауны сорап һәр вакыт хатлар җибәрә торган иде. Оныта алмыйм дигән җырын мин аның йырладым, күптән җырладым мин аны. Озак йырладым ул җырын. Оныта алмасам аны нишләрмен. Фәридә Кудашеваның Мустафа Ногман турындагы истәлекләрен тыңладык. 1992 елгы язма. Шушы тапшыруда Татарстанның халык артисты Мөнирә Булатова да катнашкан булган. Мустафа Ногманны мин хыялый күңелле, шул ук вакытта төпле фикерле кеше дип исәплим. Ул үзенең хыялый уйларын төпле шигъри юлларга сала белә иде. Мин хәзердә кайфым булмаган чакта үзем җырлаган җырлардагы шигъри юлларны искә төшерәм. Хыялым ашкына еракка, түземен югалтып көн-көннән, йөрәккә берәр хәл булыр күк, тынгылар белмичә җилкенәм. Күгемдә җимелди йолдызлар, таңнарым алсулы зәңгәрле, тик берәү аңлар күк. Миндәге ярсулы хәлләрне. Һәм шул ук вакытта беләсезме, гаҗәеп хәл. Күңелем тынычланып китә, хәлем яхшыра. Миңа Мустафа белән радиода һәм башка җирләрдә аның белән очрашырга туры килде. Рөстәм Яхин белән бергәләп иҗат иткән җырларын беренче булып башкарырга да туры килде. Ул минем хәтеремдә гаҗәеп ачык күңелле, самими зат булып уелып калды. Кеше фикрен санлый, киңәшен аңлый белә иде. Гомумән аның шигырьләре күңелгә ятышлы, истә тиз кала, җырны отар эчендә бик җайлы була. Мин бер җәйне гастрольдән кайткач, Рөстәм миңа Киек казлар җырын күрсәтте. Шушы җырга игътибар итүемне сорады. Бу җыр синеке, сиңа булырга тиешле диде. Миңа кадәр ул җырны башка җырчылар да башкарган иде. Бу җырны мин бик яраттым. Сүзләрен дә, көен дә. Тиз арада өйрәнеп, без аны радиога да яздырдык. Казлар китә җылы якка, төркемнәре белән гел бергә. Казлар
китә, без якын дуслар, сагынышып килдек күрешергә. Кызлар чагыларда, сызылып кала зәңгәр юллары. Кызлар кебек үтә, тезелеп үтә, ынтылмаслык яшьлек еллары. Язгы күкрәү, тәүге шашкын хисләр, шат кичләрне искә кем алмас. Саф хыяллар белән бер көтелгән, яшьлек дуслыгыбыз югалмас. Кызлар чагыларда, сызылып кала зәңгәр юллары. Кызлар кебек үтә, тезелеп үтә, ынтылмаслык яшьлек еллары. Кызлар китә каңгылдашып, яман сулап кала күңелләр. Кызлар кайтыр, ләкин кире кайтмас. Без кичергән матур бу көннәр. Кызлар чагыларда, сызылып кала зәңгәр юллары. Кызлар кебек үтә, тезелеп үтә, ынтылмаслык яшьлек еллары. Кызлар кебек үтә, тезелеп үтә, ынтылмаслык яшьлек еллары. 1992 елда Мустафа Нугман истәлегенә багышланган тапшыруда танылган галим һәм педагог Җәмил Зайнуллин үзенең фикерләре белән уртаклашкан. Кызганычка каршы, Мустафа аганың дәресләрендә миңа күп утырырга туры килмәде. Берничә тапкыр иске татар теле дәресләрен генә Мустафа абыйдан алып калдым. Кыска гына вакыт булды әлбәттә. Менә шул вакытта да аның искиткеч үзенчәлекле мөгаллим булуында барыбыз да без инанган идек. Шуннан соң Ташкенттагы Шәрык факультетында укыган чакта Ташкенттагы очрашуларны бик сагынып искә алам. Мустафага Шәрык факультетындагы фарсы теле дәресләренә стажировкага килгән иде, 3 айга дип. Ләкин ул озак чыдый алмады, бары тик 1 ай булды. Менә шул кыска гына стажировка вакытында да Мустафа ага һәр көнне дәрестән соң үзбәк театрларына, музейларына бара иде. Ә кичләрен исә зыялы шәхесләр белән очраша иде. Алар белән аралашкан чакта мине дә үзе белән ияртеп бара иде һәм мин бик бу форсатка бик шатланып риза була идем. Мустафага музейларда йөрергә ярата иде. Менә шул уңайдан бер кызыклы гына нәрсәне искә аласы килә. Кичен сәнгать музееннан озак кына вакыт уздырып йөреп кайтканнан соң Мустафа ага бер сул аягын уып утыра. Мин аны-моны уйламыйчак Мустафага бер дә гаҗәп түгел, бик күп йөрдегез, аннан соң бит инде яшегез дә хәзер шактый гына дигәч, Мустафа ага миңа кызып китеп, шундый иттереп ырышып куйды ки, сөйли белмәсәң тик кенә торырга кирәк сиңа, монда минем яшемнең ни катнашы бар, икенче аягым сызламый бит минем дип, шулай оялттырып куйган иде.
Мустафа аганың галим булып җитешүенә дә, аның искиткеч гүзәл, эчтәлекле җырлар иҗат итүенә дә зур ярдәмче таяныч булды аның олы җанлы хатыны Фәридә апа. Кайчан гына өйләренә аларның кем генә килмәсен, якты йөз белән, мул истәл белән каршы алганлыгын сөйлиләр. Бу муллыкларны, бу мөлаимлыкларны үзем дә күп тапкырлар күрдем. Һәр вакытта Мустафа ага Фәридә апага гөлкәем дип кенә дәшә торган иде. Соңгы очрашу Мустафа абый белән безнең 76-нчы елда булды. Без Ташкентка киткән вакытта аэропортка озата килде ул безне. Аның күзләрендә моңсулык иде. Без аңлап бетермәдек, ни сәбәп булгандыр аңа. Мустафа абый төш күргән була, төшендә әнисен күрә. Менә шуннан гел уйланып, борчылып йөри. Моны безгә соңыннан аның хәләл җифте Фәридә апа сөйләгән иде. Менә бу 76-нчы елдагы очрашу вакытында бер үкенечле хәл булды. Без китү белән ыгы-зыгы килеп йөргән чакта Мустафа абый: "Язып бетердем бит ниһаят. Өлгердем шөкер. Өлгерә алмамдыр дип курыккан идем", диде. Без аңламадык, нәрсәгә, кая өлгерергә. Ә ул күрәсең, ана шул күргән төшеннән соң һәр вакытта уйланып борчылып йөргән. Шул чакта әйтте ул: "Магнитофонны алып бакчага барыйк әле. Яз әле менә шуны, мин тулысынча поэмамны укып бирәм", дип. Ә без инде ул вакытта бар нәрсәне туплаган, китү мәшәкатьләре белән йөргәнгә күрә, ул эшне башкарып чыгып булмады. Соңыннан мин белдем, ул Айдын бикә әсәре булды. Бүгенге көнгә кадәр ул әсәр әле нәшер ителмәгән. Соңыннан Ташкенттан Мәскәүгә килгәч, без Мустафа абый белән сөйләшергә теләгән идек. Бу инде сентябрьнең 7-8 булды булса кирәк. Һәм өенә шалтыраткач, без аның дөнья куйганлыгын белдек. Zəngər yefək tükə berber arlar
Сез шагыйрь һәм галим, укытучы Мустафа Нугман иҗатына багышланган "Гел синең хакта" дигән әдәби музыкаль тапшыру тыңладыгыз. 1992 елгы язма. Тапшыруда аның хезмәттәшләренең, иҗатташ дусларының истәлекләре, шулай ук композиторлар Захир Исмәгыйлев, Сара Садыкова, Рөстәм Яхинның Мустафа Нугман шигырьләренә иҗат ителгән җырлары яңгырады.